1-2 3 битте. 2 республиканың эстрадасын киендирә торган кеше 1-2 3. Һәрбер җырчының үзенең стилисты булырга тиеш. Мәсәлән, бу инде теге идеаль яктан карасак, ничек булырга тиеш. Үзенең командасы булырга тиеш, анарга гына эшли торган. Бездә кызганычка каршы ул мөмкин түгел. Шушы аранжировщик ул бүтәннәргә дә ясый, әлбәттә, шашлыклар китә. Шушы дизайнер, шушы визажист, һәм башкасы. Шушы фотограф дип әйтик инде. Китте, бүтән эстрадага бер кеше эшләгәч, әлбәттә кабатлаулар булырга мөмкин. Һәм соң тагын бер тенденция бар, безнең интернет заманасы, телевизорлар заманасы, без күрәбез Россия артистларын һәм шуны ук таләп итәбез татар артистларыннан. Кемнең күпме акча эшләгәне безне кызыксындырмый. Билет бәяләре якын куешлы түгел. Бүген көндә мәсәлән татар эстрадасы 500 тәңкә, 600 тәңкә, 700 тәңкә булса инде бит район үзәкләрендә дип алыйк инде. Шул ук Мәскәү җырчыларының билетлары 5000-нән башлана. Иң арттагы рәтләр. Зур теге алдагы ложалар, анда VIP урыннарына күз алдына китерергә дә куркыныч. Шундый билетлар белән эшләгән. Алар киләләр. 45 минут концерт куярга мөмкиннәр. Күлмәкне бөтенләй алыштырмаска мөмкиннәр. Хәтта шул ук киеп килгән киеме белән дә сәхнәгә чыгыш ясарга да мөмкиннәр.